Менің проектім исімі «Тарихтан жіплері». Ул инде мин авылымныкы музейын төзөтүү, яңа экспозиция ясау, кешеләргә шәҗәрәләрен салырга булышу дигән формада инде. Мин чынын әйткәндә ышанмагайым, аны кадәр күп проектлар иде, төрле җирдән, барысы бик кызыклар, барысы бик кирәкләр. Шуңа күрә чынын әйткәндә ышанмаган идем. Әле ул булса да беренче әйтләр, илемең оттон дип бер тапкыр кыландым. Икенчегә Мәскәү үзенеке өлешен безгә кушып куйгач, икенчегә кыландым. Шуңа күрә бик шатмын, бик кыландым. Алган акчабызга. Мин узган 4 ел яшәдем Ямалда, Салихард шәһәрендә, шунда автономиядә зур эш барган идем инде. Февраль аенда эштән чыгып, кайттым үз туган авылыма. Менә шул вакытта мин уйладым, нигә соң без авыл кешеләре шәһәргә барып, шәһәрдә нәрсәдер үткәрергә тырышабыз. Безнең бит үз авылларыбыз бар. Без булмасак, кем алар турында уйлый? Шул вакытта мин үзебезнең авылыбызның тарихы буенча китап яза башладым. Мин үзем тарихчымын. Шул вакытта инде менә карадым, музейда бер вакытны рәткә китергә иде дип уйлап кына куйган идем. Монда килгәч инде проект яза башладым. Кызыксынып, кешеләргә карап, үзем дә утырып яздым проект. Шулай менә булып чыкты инде акчада.